Бу жерде иң зур мөгъҗизаларның берсе ул да булса, бу дөньяга кешенең килүедер. Әлеге сихри, тылсымлы вакыйгада иң зур рольне әлбәттә әни белән баладан кала кендек әфисе башкара. Борын-борын заманнардан ук әлеге эшне башкаручылар кендек әбиләр дип аталган. Хәзер исә без аларны акушер, табиблар дибез. Кулы җиңел, кул арты җиңел дигән гыйбарә дә бар бит әле. Миңа калса, кешенең бәхетле язмышлы булуында нәкъ менә акушер табибның да кулы җиңел булуы зур роль уйныйдыр. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген бездә бик тә үзенчәлекле кунак. Әле мондый һөнәр иясенең әле безнең студияда бу канафидә утырганы юк иде әле. Рәхим итеп каршы алыгыз. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның ат казанган табибы Наилә Наиловна Гайнанова. Исәнмесез, Наилә ханым. Исәнмесез, Әмирә, исәнмесез. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле тамашачылар. Сезне үзебездә бик күрүебезгә без бик шатбыз. Шуннан да әле бездә акушер табибларның һәм гомумән табибларның кунакта булганы юк иде әле. Сез беренче кунак. Менә мин башладым бит инде кул арты җиңел дигән бер гыйбарә белән. Акушерлар арасында, табиблар арасында андый әйбер бар бу, шушындый суеверие дип әйтимме, гыйбарә дип әйтимме? Ул кул арты җиңел дигән нәрсә бөтен кешедә дә бар. Ул бит инде менә беләсезме, энергетикадан карый тора, чөнки бар үз хезмәтен нык яратып, үзенең бөтен теге эшке энергиясын шушы хезмәткә биргән кеше. Бар инде механически гына эшләгән менә шундый ниләрдә. Аннан әле генә сезгә әйтеп киткәндәй, бөтен җирдә дә бар ул кул арты дигән нәрсә, кул арты җиңел, кул арты авыр дигән нәрсә. Менә минем әтием гомер буе инде кешеләргә хайван суеп йөрде. Ул бит инде авылларда үзегез беләсез, кыш җитсә, хайван суя торган вакытлар килеп җитә, шуңа күрә аңа чират торадыр Наилә абыйның ите бик тәмле була дип. Шуңа күрә бар инде ул андый гыйбарә. Бөтен хезмәттә дә. Хезмәтне яратып башкаруда. Сез үзегез эшегезне яратып башкарасыздыр мага, шулаймы? Яратып башкарам. Беләсезме, мин аны гомер үткән саен уйлый шушы фикергә килә башладым. Менә беләсезме, менә әле генә бер булмаган кичкенә ике күзәнәк кушылып, шундан бер зур кеше барлыкка килә. Һәм ул кеше аннан соң инде врач та була, укытучы да була, галим да була, сыер саучы да була, җыр чыгаручы да була, җырлаучы да була, биюче да була. Бу бит инде иң зур мөгъҗизаларның берсе, Аллаһ Тәгалә тарафыннан ясалган дип әйтәм. Шуңа күрә менә бу бер портал ачылып, икенче портал ябылу. Һәм дә без бит инде бу дөньяда кунак кына, без бу дөньяга ниндидер үз вазифабызны үтәргә киләбез инде, миссия, вазифа дип әйтәм иде. Бер портал ачылып, икенче портал ябылган чирак дип әйтәм. Шуңа күрә инде әгәр үзеңнең эшең чиста булмаса, әгәр дә синең фикерләрең, уйниятләрең начар булса, әгәр син хөсетле кеше булсаң, андый эшкә тотынырга кирәк тә түгелдер. Чөнки син бу тормышка күп кичкенә нәнине кабул итәсең. Син аңа теге бу җирдә, дөньяда аңа нидә булса юнәлеш бирәсең. Син аңа ничек тә булса менә теге корабльләрне җибәрәләр бит диңгездә йөзәргә. Син аңа шул юнәлеш биреп җибәрәсең. Шуңа күрә синең эшең тышың чиста булырга тиеш дип уйлыйм. Мин үзем Аяз белән Аязны дөньяга китергәндә шундый фикергә килдем. Мин әйтәм, бу дөньяда әлбәттә һәр һөнәрдә кирәк, ләкин бу дөньяда шул хәтлектә җаваплы, шул хәтлектә бөек һәм шул хәтлектә мәртәбәле һөнәр иясе ул мөгаен бәби табарга ярдәм, хәтта күңелем тула ярдәм итүче табиблардыр дигән фикергә килеп. Бу бер кулда ике язмыш. Чынлап та шулай. Шуңа күрә син инде әгәр дә сиңа тапшырып, синең күзеңә карап киләләр икән, инде Аллаһ Тәгалә биреп, исән сау баладан котылып, син аларны узатып җибәрәсең икән ишек төбендә. Бу инде шуның хәтле син үзеңә аннан тагын да күбрәк энергия аласың. Чөнки син шушы халәттә, шушы кешеләрнең бу әти-әни белән генә яшәмисең бит әле син. Бу туган бала белән генә түгел, әлбәттә аның гаиләләре бар ике яклы. Шуңа күрә син инде шушы гаилә әгъзасы булып торасың озак еллар. Менә инде минем хәзер бик кызык эшли башлаганыма 30 елдан артык гомер үтте. Шушы араларда инде менә соңгы 3-4-5 елда дип әйтәм инде, 3-4-5 ел икән. Инде үзем таптырган балалар килә башлады. Бәби табырга. Беләсезме, бик кызык инде, кызык гамәл.
Көңіл тола сіздің тыңлағанда, шыннан да шулай бит бұл, шыннан да шулай. Менә бұл хәнәрді сөйләгәндә, менә шунда жауаплы эшкә алынам деген ой бар идеме? Балаша, мәктәпне бетереп бит инде тотмассың. Бу бит инде Зәмирә тора уйлыйсың. Менә бит инде шушы эшләгән гамәлләреңне гомер үткән сайын барлый киләсең шушы әйберләргә. Мин инде әйтәм, нишләп шуның хәтле акушерлыкка киттем микән? Мин бит инде миннән сорыйлар, кай барасың? Казан дәүләт медицина институты. Мин бүтән нәрсәне даже карап та тормадым. Экономист, инде укытучы, я булмаса бүтән берәр профессияны только акушерлыкка. Бу Аллаһ Тәгалә биргән шушы вазифа микән, миссия микән? Бу мин эшлисе эш микән? Бу миңа шул теге кармический дип әйтәләр бит инде. Бу токым әби бабайдан калган нәрсә микән? Бу әбиемнәрнең шул теләге микән? Менә нәрсәдер булды инде, мин иң башыннан даже уйлап та тормыйча, бүтән җиргә бармыйм дип, иң башыннан шул только Казан дәүләт медицина институты, акушерлык факультеты. Бу инде дәвалый торган факультет дип атала, дәвала факультеты. Шунда инде акушерлар, терапевтлар, неврологлар, хирурглар әзерлиләр. Но мин инде иң башыннан инде мәктәптән бирле гел шул турыда гына уйлап килдем. Менә гаилә тәрбиясендә сезнең гаиләдә табиблар бармы иде? Гаиләдә табиблар бар, чөнки әнием санитар табиб иде. Аннан соң аларның ничек эшләүләрен, аларның ничек аралашуларын күреп үстек инде. Ул вакытта бит бик каты халык йөршәдер иде, бик дус яшәделәр. Районнарда инде гел теге бәйрәмнәрдә, я булмаса туган көннәрдә кафеда түгел, иде уздыралар инде. Ашлар пешереп тәмле итеп, вәдияләр пешереп, тәмле итеп ризыклар әзерләп, анда гармуннар белән җырлар җырлап. Шуңа күрә мин аларны барсын да күреп, барсын да белеп, барсы белән дә аралашып үстем дияргә кирәк. Мин аның нинди менә булачак профессиямда нәрсә икәнен белеп үстем. Аннан соң әнием табиб, сеңлем табиб, үзем табиб. Менә хәзер инде сеңлемнең кичкенә улы әле Казан дәүләт медицина университеты. Династия инде сезнең? Династия. Менә әниегез турында сөйли башладык, сөйләгез әле әниегез турында. Әнием Балташка килгәндә, 2 айга практика үтәргә, шунда әти аны күреп алып, безнең андан соң хәзер күршедә яши инде улы Зәки апа бар иде, Әгерҗинеке. Шул Зәки апа белән әни бит инде Минзәлә кызы, монда бит инде Балташ җирлегендә. Шуңа күрә Зәки апа белән шулай дуслашып киткәндә инде әти тиз генә аны күреп, бер күрүдә гашык булып, Зәки апа тиз генә таныштырыгыз әле мин шул кыз белән дип, таныштырып, әни шул практикага килгән җирдән әтигә кияүгә чыгып калган. Беләсезме, миннән сорыйлар бит инде кайсы вакытта, сез шын мәхәббәтне күргән кешеме, шын мәхәббәтнең нәрсә икәнен беләсезме дип. Беләм дип әйтә алам, чөнки менә ул минем әти белән әни тормышы. Сез димәк кичкенәдән күреп үстегез шул мәхәббәтне? Кичкенәдән күреп үстем, ул 48 ел бергә яшәделәр. Менә ул мәхәббәттә тәрбияләнгәнсез бит инде. Сез ничә бала гаиләдә? Biz гаиләдә 2 кыз инде. Беренчесе булып мин туган, сеңлем бар, ул кардиолог булып эшли республика клиник хастаханәсендә. Ул да инде табиб вазифасын, табиб профессиясын сайлап алды. Но инде ул инде кичерәк булгачтан, теге мин улы бала бит инде. Әни белән әти кавышканнар 60-нчы елда, мин инде 68-нчы елда гына туганмын. Инде бит 7 ел көтеп алган бала. Ул вакытта бит инде 20 яшьтә кияүгә чыкканнар да 20дә бала тапканнар. 30 яшьтәге туган балаларны инде теге я кысыр дип караганнардыр инде, рәнҗеткәннәрдер дә инде. Әти әни сөйләүенчә, әбием сөйләүенчә дә ул вакытта шундый дип ураннар була торган иде. Кар капкалар өстеннән каплап китә торган иде инде. Шул вакытта әти китеп барган командировкага, әни Балташта калган. И шунда бер тапкыр бер хирург кына булган инде, операция кесарево ясый торган. И минем әнине 29 яшьлек хатынны алып килгәннәр дә Үзәк район больницасына инде. И шунда әнинең әйтүенчә инде, эй кызым, теге аңыма киләм дә касторка белән, касторка ширтәләрдә клизм куялар, касторка ширтәләрдә клизм куялар. 3 сутка су китеп, шулай итеп, бик тилмереп тапкан бала инде мин. Көтеп алган. Әти дә инде, әти минем Наил исемле, мин инде Наилә, әти инде шул үзенә иптәш, куш булырдай, иптәш булырдай итеп инде Наилә дип исем кушкан инде. Бит инде гарәпчәдән караганда Наил, Наилә, алар
Аллах Тағала бүләге дигәнне Аңлата. аңлата. Ул бик зур менә үзендә шундый зур җисеме булган исем. Әйе. Менә сезне тыңлыйм да, сез шул хәтлек яратып, шул хәтлек горурланып сөйлисез әтиянегез турында. Менә бу мәхәббәттә үскән балалар, алар аерыла бит. Ничектер Аерыла. тавышканга үскән балалар. Беләсезме, ул теге мин аны начарлы дип әйтмим инде, теге матди яктан да инде муллык белән үстек бит инде, барлык белән үстек. Аннан соң бит инде кайсы вакытта бит 21-22 яшьтә туган балалар тагын бер төрле. Мин туганда бит инде әнигә 29, әтигә 34, кайдагы көтеп алынган бала инде. Акыл туплаган, ул вакытта инде акыл кергән, инде икенче төрле карашта үз балаңа. Әмма дә ләкин нинди матди яхшы торсак та, әти безне бик эшләп үстерде. Менә 4нче класста ашарга пешергәнем хәтердә. Әни дә эштә иде инде, әти дә эштә иде. Иртән 5-тә чыгып китә иде, кичке 10-да кайта иде. Аннары бик күп итеп терлекләр үстерәләр. Ул вакытта инде атлар, ел сайын шулай атлар суеп, традициялар бар, ниләр бар иде инде. Аннары бакча карыйдыр инде, бөтен нәрсә үсәдри үзебездә. Аны әйбәтләп үстереп, карап, һәм дә булса әле ещё сыерыбыз да бар иде. Әни авырган, я булмаса укырга киткән вакытта әле әти инде иртә баштан иртәнге 5-тә кызым әйдә тор, көтү китергә, ато кешедә калабыз, кызым тор әйдә дип, шулай итеп сыер савып та үстек сеңлем белән икебездә. Ул вакытта бит әле аннарсың паровой отопление дигән нәрсәләр юк бит инде. Ул вакытта әле пишне утын белән ягалар, район үзәкләрендә дә, һәм дә булса аны әле озак иртәнгә хәтле җитсен өчен җылысын, аны әле тагы җитмәсә күмер кертергә кирәк. Башта утын ягып җибәрәсең, аннары күмер кыза утын кызганда тагын янып китә инде. Һәм дә булса инде әти-әни кайтышка инде ашарга да пешкән булырга тиеш иде. Һәм дә булса инде пиштә ягылган булырга тиеш иде. Язмыш тапшыруын дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз күренекле табиб Найла ханым Гайнанова. Найла ханымның әле менә бала чакларын искә төшерәбез. Әтисен исеменә тәрбиясендә ничек бәхетле бала чак, әлбәттә сүздә юк. Менә сез әйтәсез, ничек кенә иркәләп үстерсәләр дә хезмәт тыйып үстек дисез. Шулай бит инде. Шул чорның бөтен балалары күргән авыл тормышын бөтен тәмен тыйып үскән. Менә хәзер шундай бер бармы сездә? Интегеп тә үскәнбез инде эш эшләп дип, яисә ул сагындырып тор инде. Юк, безнең әби менә инде шундый тәмле пешерәдер инде. Ул вакыттан артыгы традиция була торган бит инде. Безнең аннан соң туганнарыбыз бик күп Балтачта. Андый ике туган дип әйтәләр, двоюродныйлар. Безнең әтине Найла абый дип бик сирәк кеше әйтәдер, туганнар арасында Дәүбыйга бардык әле, Дәүбыйга кирдек әле. Дәүбый инде центр вселенной. Монда кирип Дәүбыйга киңәшкә төшәм әле, шулай итәм әле дип. Ничә ел инде югалтканыгыз? Менә әти киткәнгә җәй көне 2008 елның 18 июлендә 13 ел булды. Әни киткәнгә шушы арада гына 27 январның 14 елның 2014 елның 27 январында 8 ел булды. Кеткен иде. Менә быел 8 ел булды. Менә сез әйттегез бит инде, менә озак еллар бергә яшәгән барлар берсеннән берсе озак яшәмиләр дисез. Менә әниегезнең китүе дә ул менә әтинең китүен кичерә алмаудан ул авыр кичергән. Ул беләсезме? Ул бик ничектер Biz инде әни әле хаманда яшәр сыман иде. Чөнки андый хроника авырулары инде кемдә генә юк инде ул. Әле бик матур, бик яшь, әле чабып кына йөри иде. Әмма бик юксынадыр инде. Без шулай кайтадыр, бер тапкыр шулай кайтканда мин әйтәм, менә әле тәрәзәдән икешеп чыгышканын карап тордым. Мин әйтәм, бу бик ялгызлыкны туя башлады ахыр. Әйдә, мин әйтәм, әни, җыен киттек Казанга. Әни белән шулай китәбез дә Казанга. Әни бездә тора да 2 чатна. Әни белән бөтен нинди концертлар бар, шуны йөреп чыгабыз да. Нинди иптәш кызлар бар, шуны барып кайтабыз да кунакка. Аннарсын мин әйтәдер, әйдә кызым кайтарып куй инде. Әтиң кайтыр, тәрәзәдә ут янмас. Менә кызык инде менә шундый. Аннар шул кайтып, тагын авылдагы туганнары белән аралашып, шул теге иптәш кызларына барып, шулай итеп яшәп 5 ел яшәлде. Аннан соң инде авыртып китте дә,
Біз инде, мен айтам, сіңлім шалтыратты да, мен ол күнні дежурда идім. Перинаталь өзәкті республика клиник хастаханасында иде апа, кел әнейінің хәлі нашарайды ақыры қарал деп. Балташқа қайтып кеттік. Тігі барбір ол бик соғық күн 30 градустан артқан еді енді. Отырып ашадық, іштік те, әлі шақырып мәтхәпаны бізде шында бұстай болып бері тұрған апа бар. Бірге аралашып бері тұрған ғұмыр бойы әтейәнелер енді ол келбенге сенер да оқыды. Жыннан кештен енді түнні сіңлім білен ике бөлдік те, шыл үшлерге қатлы сіңлім отырды. Мен секіріп тұрдым, сіңлім отыра енді. Бар бір тіге әлі анан соң енді ремонтлар, нелер ясадық. Тіге аяқтан соқ бәріп тұра, тіге тұрмаған йұрт, бар бір тіге салқын. Мен шул вақытта әне енді қызым меңа бір нәрсе ясамысың, ауырта бит әлі деп әйттім, әне әлігіні ясады бит резеде сеңа. Қазір біте ол дейдім де, аннары шәл білен ұрадым да, yüzün көкірегіме тіредім де, шулай деп ұйқылап кеттік түнгі іште. Мен уянғанда шул 8-лер едім екен. Шуннан соң көзін ашмады енді. Шул сіңлім білен кебізінің қолында сағат 10-да 27 январда 2014 жылының кетіп те барды. Шул вақытта білесіз ме, күн 15 градусқа жылынған еді. Минус 15 енді бұл, солқын, 30 түгіл енді. 2 сағатта халық келді. 200-ден артық кіші болды. Бүтін туғанлар жиылдылар. 1 сағат дегенде қабірді қазылды. 3 сағат дегенде біз әнені соттықты. Мен ғұмырымда Зәмире бірінші тапқыр, минус 30 градуста, күндіз минус 15-та енді. Бірінші тапқыр Салауат көпірі көрдім. Міне, шундай 3 дуғадан тұрған Салауат көпірі. Шундай тәңке қорыуадыры. Жолақтар ішінде Абдулны қарады да, шунда бет енді көп мұхалық басып тұра, ұзатып тұра біз енді. Гүлфира Хазиевна Сират көпірін өтті. Мигрек yoqшы кіші деді. Жылап еңді келдім. Шуңа көре бұл тұрмышта кімдің әтейсен, сейсен, әтейлеріңіз, әнелеріңіз, қадірлеріңіз, оларды қойтарып болмай. Жылам деп келдім Зәмире. Шуңа көре қойсы вақытта әнге шылтыратасы да келе, нәрсе де болса сөйлесі де келе. Шунда кескін гіне ойлап қоясың, жоқ бетінде енді шалтыратып та болмай, сөйлеп та болмай деп. Шуңа көре әтейәне қадірді болсын. Міне әлі соңғы Құр'ан ашында Рейсара Милна айтып кіна кетті. Шундай вағаз оқыған бақытта етейін доланы. Әти әне қадірі, ең зорысы әне қадірі. Шариғатта да әнеңнің бір толғағы, міне сен әгер әнеңні құшып, міне шушы қожыға барып қайтсаң, орқа құшып, оның даже бір ақ деп әйткен толғағына да тұрмай бұл деп. Шоңа көре есен болған әти әнелеріңіздің қадірін біліп, бір вақытта да ауыр сөз айтмаңыз. Андан соң өкінішке де қаларға мүмкін. Оларны қадірлеп, оларны құрметлеп кешіңіз. Чүнки әти-әне қадірінен де зор нәрсе жоқтыр бұл дүнияда. Оларның қайыр дұғасы біле яшайбыз барыбызда. Чүнки өзі бізде әби бабай боласы. Міне мен енді тіге олға да кетіп айтам енді. Міне әти-әне кеткеннен соң бар-бір ауыр болды. Нешік тіге туғанлар болса да енді, бик яқшы көршілер болса да, бик әйбет яқшы достарым болса да, ғайлем болса да. Әмбәді ләкин тұра-тұра тіге, ол білесіз ме, нешіктір тіге біте түгіл. Ол нешіктір тіге күшейе гінана. Күшейе бара деп әйтім менде, аңайында нешіктір бүтәншерек фәлсәфәрек қары башлайсың. Жеңілірек деп әйтмейм. Сен аны білесің, бұл тұрмышта бір кімде ғұмырлікке келмеген. Шол яра білен ешерге үйренесің. Үйренесің, әйе. Аны енді ол тіге шул дұғаларын оқисың, har вақытта да енді. Олар білен ішіңнен сөйлешесің. Бар-бір міне хаманда ойлайсың, тоқталі, әне міне шушы менің ішлеген ғамәлімнен риза болыр едім екен. Әти ішлеген міне шушы ғамәліме риза болыр едім екен деп. Қот-қот ішіңнен ойлап шул әти әне кеңешіне кері қойтасың. Аннан соң енді өзің хаманда ұлғайған барған сайын, енді бет енді өз балаң өсіп, енді бұ тұрмышта өзі әти болып, уже бұ тұрмышта өзі дәуәни болып,
уже үземнең шушы ике кечкенә кызым булгач, инде барыбер теге тормыш дәвам итә бит. Тормыш дәвам иткән саен инде икенчерәк төрле карыйсың. Менә Аңлырышта киләсең. Аңлырышта киләсең. Ник булай булды соң әле, ник булай бара тиеш түгел дип түгел, фанилыкның кануннарын аңлап, кабул итеп, чөнки бу дөньяда бала әтиәнисен затырга тиеш. Әтиәнисе баланы түгел. Әгәр дә инде яхшы гомер кичерделәр әтиәни, әле бүгенге көндә дә аларны шундый матур итеп искә алалар. Менә аларның киткәннәренә күпме гомер үткән бит инде. Әле аларны балташ кешеләре, яшьләр белми торганнардыр инде. Алар яшендәгеләрдән, алардан бераз яшьрекләр беләләр. Менә бер нәрсәне әйтим тагын, әтинең бер иптәшенең юбилей булды инде, 70 яшы тулды. Шунда инде әти белгән бер 10 кеше, шул җыелган 25 кеше булгандыр инде, әтине белгән 10 кеше булгандыр. Шунда ул кичәдә юбилей кичәсендә 4 сәгать утырдык микән? Шул 4 сәгатьнең 3 сәгатен минем әти турында анекдот сөйләделәр. Менә Наил Валиевич шундый иде, менә шундый блокноты бар иде, менә шулай дип әйтә торган иде, менә шундый иде дип. Шуңа инде минем әти-әнием бу тормышта яхшы матур эз калдырып, яхшы балалар калдырып киткән булса, без киткәннән соң да халык менә яхшы кеше иде бу дип әйтсә, бу тормышта минем Аллаһ Тәгалә биргән вазифам үтәлде дип әйтергә мөмкин булыр. Чөнки әти дә, әни дә әле әби турында әйтмәде. Минем бит әле менә дигән әбием бар иде, мин үстергән. Әби тәрбияләдегез. Әби тәрбиясендә. Әби тәрбиясе ул икенчерәк төрле. Әби безнең әйтәм бит әле сөйли башладым да чуалып киттем. Әби бик тәмле итеп пешерә торган. Сез бергә яшәдегезме? Бергә яшәдек. Әби Казанга китеп торадыр иде, анда йорт бар инде. Монда кайтып безнең белән яшидер, безне карыйдыр, балалар бакчасына илтәдер, балалар бакчасыннан алып кайтадыр, безнең белән тәмле итеп пешернәдер, куймакларда пешерәдер. Ул элек бит инде теге менә бәбигә исем кушырга традиция инде бу да. Мирас инде. Барадыр инде зур шундый ике паштет. Аның өстендә буладыр повидлы, аны матур итеп әле тагын бизәкләп, моның хәтле биеклектә уңдырып шулай итеп менә торган инде аның камыры. Шуны әйбәтләп төреп, матур итеп ашъяулык була торган иде, шиккән. Менә шуңа төреп, шулай итеп әби белән икәүләп, әби, мин, сеңлем әле, шулай итеп без әллә ничә бездән соң туганнарыбызга барып бәбәйше илткәнебез бар. Кызык инде менә. Әби үзе журтыллы иде, үзе җырлый иде, үзе бийдер, үзе шуның хәтле бөтен нәрсәгә булган иде. Ул үзенә үзе күлмәкләр Бу сезнең әтинең әнисе бар. Әтинең әнисе бу. Минзәләбисе, менә үзең дә әйттең, без аның Минзәләби дип әйтәдек. Бу әби безнең әби иде инде. Әтисе Минзәләби. Теге Минзәләби инде ул теге ул әйтәдер инде. Мин бит Әхмәт Хафиз байның теге внучкасы дип инде. Ул вакытта оныгыда түгел кызы әле. Ул вакытта бит инде кызык булган. Аларның яшьлекләре революцияга туры килеп, байларны бит инде раскулачивание булган, кулак дип, бу бит инде урта хәлдәге үз тормышы белән, тырышлыгы белән, үз кеше белән эшләгән кешеләрдән бөтен әйберен тартып алып, гел шуны сөйлидер инде, теге эш пешкән вакытта. Менә эш этаждан чыгарып, Карамунчага керттеләр, Карамунчада яшәдек дип. Ул әбием инде минем артистлар сыман шундый теге бик кызык иде инде ул. Ул шундый итеп төшләр пешерә торган иде. Төш дип әйтәләр инде ул якта шәкшәкне шундый балланмаган төш инде. Әби инде бездә яшидер, чөнки ике әби бергә утырып намазында укыйлар, уразасында тоталар. Ул вакытта бит әле дин ярамый тотырганрак заман, ул вакытта бик сөйләргә дә ярамый. Теге ни заманы без үскән заман инде. Хәзер бит инде мәчетләрдә шундый теге күннәргә тегеп дугалар бирәләр. Ул вакытта андый нәрсә юк бит инде. Ул вакытта әби матур итеп яза гарәпчә, аны инде әйбәтләп шулай итеп нитәдә инде салада, шуны инде әйбәтләп, шундый бәрхет белән тегеп, шуны инде муеныңа асып куя инде. Бу кызым сиңа теге сине әшәке саклап йөрсен, бу инде әшәке күздән, әшәке сүздән саклап йөрсен дигән бөтиләр иде инде. Шуңа күрә алар инде бер вакытта да намазын калдырмады, бер вакытта да бер нинди уразасын калдырмады, нинди эссе көннәрдә дә тилмермәгәндер инде, аларга кирәк булган ул. Алар аны тоттылар. Һәм дә әтинең тагын бер менә киң күңеллеген әйтеп китәсем килә. Әти Минзәлә әби кышларын соңгы елларда бөтенесендә кыш килүгә
безгә алып киләләр иде, яз килгәч кенә Ижевскийга шул йортына җылы кергәч инде кайтып китә торган иде. Аның җирләнгән урыны да менә безнең Балтач районы Норма зиратында. Әти бер сүз әйтмичә, бер вакытта күпсенмичә, бөтен кешегә дә шундый урын таба белде. Киң күңелле кеше иде. Киң күңелле, җыр телле, әле туры сүзле, әле кайсы вакытта кыйгатып туры тидереп, кайсы вакытта шаккататырга итеп әйтеп, менә аның әле дә шул сөйләгән сүзләрен кызык итеп әнә шул кичәдә сөйләделәр. Мин шаккатып утырдым. Мин әйтәм, инде бит әти киткәнгә, ул вакытта 13 ел түгел инде, менә 4 ел элек моннан 9 ел гомер үткән, 9 ел хайран гомер бит инде. Шулай. Шуңа алар шикелле итеп яшәп булса, бик әйбәт булыр иде. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган табибы Найля Гайнанова. Найля ханым, шуннан да әти-әниге, әби-бабага булган мәхәббәтегез сезнең шиксез шулар турында сөйләп, шул хәтлек мәхәббәт белән сөйлисез. Тәрбиягездә әлбәттә гаилә зур өлеш кертә, сүз дә юк. Менә җәмгыять, мәктәп өлеш кертәме тәрбиягә? Өлеш кертә дип уйлыйм. Беләсезме, бу каннан килсә дә, әмма ләкин тәрбия, мәктәптәге тәрбиядә бала күңелендә зур роль уйный. Чөнки без укыганда безнең укытучылар икенчерәк төрле иде. Миңа шулай тия микән инде. Вакыттан укучылар да икенче төрле булгандыр шул. Укучылар да икенче булгандыр, укытучылар да икенче булгандыр. Менә кызык кына әйтеп сорыйлар, теге сез татарча, әдәби телдә сөйләшә беләсез икән дип. Бу бит инде теге мәктәптән дә тора, йортта, гаиләдә тәрбия алганнан да тора. Ул вакытта әти менә алдыңгы фикерле кеше булган инде. Нинди татар әдәбияты, нинди татарча язылган журнал бар, аның барсында әти ялдырадыр. Ул Казан нотларын без инде көтәдер килгәнне, һәм инде бер төн без аны тиз шулай укып та чыга торган идек. Һәм инде менә укытучыларым әле бүгендә исән, минем класс җитәкчем Венера Абдуллина Замалиева. Мин аңа шаккатадыр инде. Пөхтә киенгән. Ул инде аппак шундый теге якалы күлмәкләр кия торган иде. Ул аны теге стрелкага нителгән, үтекләнгән. Үзенең ире бар, үзенең 3 баласы бар. Әле декреттан гына чыккан кичкенә ул нәниләрен ничек өлгергәндер ул. Мин аңа әле дә шаккатам, үзенә дә әйтәм. Я Абдулла, ничек өлгердегез микән? Ничек сез безне үз балалар шикелле итеп ярата алдыгыз микән? Чөнки укытучыдан күп тора. Әгәр дә син укытучыны яратасың икән, әгәр дә сиңа укытучың шундый итеп белем бирә икән, син аны инде теге менә бит подводить итәргә куркасың. Яхшы җитәкчене тоже. Аның инде теге аның сүзеннән торасың. Әле менә бүгенге көндә Рәйсә дип әйттем бит әнинең инде иптәш кызы. Аның инде әнисе әле дә исән, Аллага шөкер. Ул шуның хәтле теге акыллы безнең татар теле әдәбияты укыткан укытучы инде. Теге зур билемле укытучы Василия Губаевна. Менә ул татар телендә ничек итеп яратып биргәндер. Укуын мин бит русча укыдым. Bütün фәннәрне дә рус телендә укыдым. Именно менә татар теле һәм әдәбияты физик укытучысы бик әйбәт иде безнең. Рус теле укытучысы Ася Камиловна бүгенге көндә инде вафат, дуа булып барсын күп итеп. Безнең укытучыларыбыз искиткеч яхшы иделәр. Алар балаларны бик яраталар иде. Шуңа күрә безнең класстан 5 медалист чыкты. 5 медалист. 5 медалист. Алар барсы да үзе теге уку йортларына үзләре кирип, үз хезмәтләре белән бу тормышта үз юлларын тапкан, үз урыннарын тапкан кешеләр барсы да. Димәк, сезнең шушы медицина юлын сайлауыгызда әти, яни гаилә булса, шулай ук мәктәптә зур роль уйнаган инде. Чөнки бит белемсез генә барып кирип булмыйм да. Белемсез медицина университетына барып кирип булмый. Уйнады. Аннан соң теләгем дә бик көчле булгандыр инде. Менә кергәндә бер мисалны гына теге сөйләп китим инде. Ул вакытта бит инде мин теге ничек дип әйтим инде. Наивный дип тә әйтмим инде. Теге барбер инде тормыш күргән, әмма дә ләкин бит инде ул вакытта теге читтән торып укый торган мәктәпләр бар. Ул Мәскәүдән сиңа задание җибәрәләр дә, син әйбәтләп эшлисең дә, аннан соң Мәскәүгә җибәрәсең дә, заочно укыган форматта мәктәптә укыган шундый әйберләр бар иде. Аннан соң олимпиадалар бар иде. Мин инде олимпиадаларда беренче урыннар алган кеше бит инде биологиядән, нидән мин инде чынлап шулай җиңел укыдым мәктәптә. Институтта да җиңел укыдым.
һәм дә инде тырыша бит инде үзем теге уйлыйм, менә миңа бу фән кирәк булачак, олимпиадаларда да теге катнашкач бит инде, аның да инде теге плюслары күпле дип әйтәм инде. Шул вакытта физика гына бирәсе бит инде медицина институтына бардым. Былай итеп тә яздым, тегеләй итеп тә яздым. Беләсезме, шул вакытта Зәмирә, миңа әйттеләр: "Девочка, у нас лимит исчерпан." И миңа 4-лек куеп чыгардылар. Медалист балага. Шул вакытта гыреләнеп кайтып җылаганнарымны күрсәң, капканың теге ягына чыгу юк. Бер 3 көн үкереп елаганнан соң, мин бит инде 5-легә бирсәм, физика белән кирип китәдерим. Ә монда хәзер химияны да бирә кирәк, биологияны да бирә кирәк, рус теленнән сочинениены да язырга кирәк. Менә шул чакта әти беркемгә бер нәрсә әйтми, юлларын табып, ул вакытта әле приемный комиссия белән ректор X2 кеше иде. Хәниф Сабировичка барып булса инде, кешесен табып, Хәниф Сабирович миңа бүтән начар билге куймасыннар өчен, мин теге начар белгәннән түгел, мине куеп чыгармасыннар өчен. Приемный комиссия янымда утырганы. Хәтердә, мин аның кем икәнен дә белмәдем. Безнең Боревар Яшенков шул вакытта әйтте: "Син беләсеңме соң, синең яныңда кем утыра?" дип. Экзаменнан чыкканнан соң. Мин әйтәм: "Белмим, имтиханнан чыкканнан соң." Ул әйтә: "Бу бит ректор Хәниф Сабирович, менә шакката торган хәл." Булай инде институтта бик җиңелдән, бик рәхәтләнеп укыдым, бик теләп укыдым. Бик теләп эшлим. Институт еллары, студент еллары ул бит инде иң шундый яшьнәп, яшәгән чаклар бит инде. Беренче мәхәббәтегез турында сөйләгез. Ой, беренче мәхәббәт дип кем ничек кенә сөйлим икән Зәмирә? Юк, бу инде беренче мәхәббәт дип мин аны инде. Сез үзегез матур мәхәббәт үрнәген күреп яшәгәч, сез үзегез шундый мәхәббәт эзләдегезме? Мин андый мәхәббәтне эзләдем һәм дә менә шундый көчле рухлы, көчле әтидән туган, әти белән тәрбияләнгән кызларга бик авыр ул. Андый үзләренә шундый ират табырга. Алар бит әтиләрен идеаллаштырып, һаман да шул теге әти мисалында эзли үзенә тиң иратны. Я андый ират булмады микән? Мин теге бик каты мәхәббәт дип шуның хәтле, ул бит инде мәхәббәт белән увлечение иксик нәрсә. Шуңа күрә бит инде теге шуның хәтле инде егылып китеп, үлеп яттым дип әйткәнем булмады. Әмма ләкин инде мин институтның 5-нче курс ахырында, 6-нчы курсны мин инде Искәндәр белән укыдым. 5-нче курста мин кияүгә чыктым. Яратмадым түгел, яратып чыктым. Инде безнең Искәндәр тугачтан, әле ул баланы әни ул вакытта бер ара баштабипта булып эшләгән вакыты иде, санитар. Ничек алып киткәннәр алар? Ничек ул кечкенә баланы караганнар алар? Әти белән әнигә эләкте инде алар, инде аны мин әле эшкә чыккач, анда бит эшләргә дә өйрәнергә кирәк. Бу бит инде гинекология, акушерлык, бу бит инде операционныйлар, родзал, монда дежур итәргә кирәк, суткалар буенча кайсы вакытта 2 сутка роддомнан чыкмаган вакытлар булган вакытлар булды. Остазларым да бик әйбәт булды. Әмма дә ләкин вакыт кирәк, аның өчен бөтен дөньяны ташлап шунда өйрәнергә кирәк. Тәҗрибә тупларга. Шул вакытта тәҗрибә тупларга кирәк. Шул вакытта минем Искәндәр 1-3 ел 4 яшькә хәтле әле Балтачта балалар бакчасына йөрде. Менә ул вакытта тагын бер нәрсәне әйтәм. Әти белән әни без киткәч ничектер үй бушап калды да, менә шундый бер кызык әйбер бар инде, синдром пустого гнезда дип әйтәләр. Буларга ничектер теге бик ни булгандыр инде, яман су булгандыр инде. Шул вакытта Искәндәрне кайтаргач, тормыш ямьләнде инде. Бер кайтсам шулай, әти белән әни җыр өйрәнәләр, бер кайтканда шигырь өйрәнәләр, утренникларга йөри башладылар, яшәреп киттеләр. Ул вакытта менә карап торам, берсенә 55 яшь булган, берсенә 50 яшь булган. Шул безнең яшьтә бит инде. Алар бит әле япь-яшь булганнар. Шулай инде әллә ни өлкән яшьтә түгел. Әйе. Тормыш иптәшем минем начар кеше дип әйтмим, без бик яхшы яшәдек. Ул эшмәкәр, әмма дә ләкин тормышта шундый сынаулар була. Менә 98-нче елда бик каты дефолт булды бит инде. Минем тормыш иптәшем инде ул вакытта зур теге бизнеслар ниләр бар иде инде. Доллар 6-дан 26 булды, аннары 30 булды. Ул вакытта үтерешләр дә бик күп булды инде. Ул вакытта теге кеше кырылу да күп булды. Шулай үзгәреш ул
Саратовқа китеп, анда да дауаланып ятты. Мин инде аның фирмасын үстерәдем. Миннән әле безнең бергә эшләгән табиблар көлә торганнары, теге Скарлетт хозяйка лесопилки дип миннән. Син бүген нинди занавескадан, нинди теге ниңнән күлмәк тегеп, нинди кем белән очрашуга барасың дип. Менә ничек тә тормыш шулай булды. Начар яшәдек димим. Бер-безне бербез аңлап та яшәдек. Ул бик акыллы, бик зыялы кеше, бик зыялы гаиләдән. Әмма юлларыбыз аерылды, чөнки бер вакыт булды, күпсенде дип әйтимме. Мин бит инде аны яхшы булам дип, аның өчен теге трәк булам дип, аның өчен теге җилкә куям дип эшләдем. Менә аның фирмасын үстереп бардым инде. Үзем хатын-кызга хас булмаган әйберләрендә эшләргә туры килде. Авыр вакытлар бик күп булды инде. Әмма дә ләкин ул аны авыр кичерде. Ул әле минем әнигә дә ул вакытта кайтып әйткәне, Наилә миңа караганда ике башка олырак дип әйтте. Мин бит аны ул үзен кимсенгән кебек хис итте. Ничек шулай булды микән соң? Менә ничектер шуннан без бербездән бербез ничектер бизә башлап, бер ара теге бар бит Шәмсия апа Җиһангированың бер шигыре. Барлы булу гына әле ялгыз булу дигән сүз түгел. Менә ничектер икебез ике кеше булдык та, аннан соң инде икебез шулай әкренләп бербездән бербез китеп бардык. Тормыш иптәшем белән бүгенге көндә Искәндәр әлдә менә дигән итеп аралашып яшиләр. Әле минем Мәрьямем әле әйтә, Гар бабайга кунакка барган игәл диләр. Алар менә дигән итеп, теге миндә теге бу тормышта нәрсә эшләгәнен, ни халәттә яшәгәнен белеп яшим. Начар итеп аерылышмадык. Шулай буласы булгандыр, язмыштыр инде. Юллар аерылды. Язмыштыр ул. Чөнки тормышта бит береңне-берең аңлап яшәү кирәк. Береңнең халәтен, береңне-берең кызганып та яшәп кирәк. Ул бит теге влюбленность дигән нәрсә бар. Без аны синең белән бер сөйләшкәндә бар иде. Бар мәхәббәт, любовь дигән нәрсә. Береңә-берең юл куеп, береңнең теге кызганып, уланы теге нитеп жәлләп түгел бит инде. Сине кеше буларак теге хөрмәт итеп. Менә хәзерге әйтәләр бит, хәзерге акылым булса дигән әйбер бар. Менә хәзерге Наилә шул вакытта аерылыр идеме? Бәлкем юк, Зәмирә, ул язмыш, ул була торган нәрсә түгел. Мин сабыр итеп карадым. Мин бик кирәк тә сабыр кеше. Әмма дә ләкин ул вакытта инде бер вакыт булды, Искәндәр әйтте инде, хватит булай итеп яшәп дип. Ул сабыр итә торган түгел иде. Чөнки әгәр береңне-берең аңлап, береңә-берең җилкә куеп, икең бер турыда уйлап, икең бер карашта, бер юнәлештә бармасаң, анда ул чиракта гаилә булмый. Күп гаиләләр шулай. Мин карап торам кайсы вакытта. Берсен-берсе хөрмәт тә итмиләр, яратмыйлар. Берсен-берсе теге көчкә теге интегеп яшәгәннәре дә күп. Әйтәмиш, барлы булу гына әле ялгыз булу дигән сүз түгел. Мин үземне ялгыз итеп хис итмим. Мин ялгыз кеше түгел, Аллага шөкер. Теге шәхси тормышны барысында сөйләп тә бетереп булмый. Сөйли башласам, аңа беләсеңме, эш чыгарылыш кирәк булыр иде, эш тапшыру кирәк булыр иде. Менә Аллаһ Тәгалә биреп инде, картлык көнемдә отставкага чыккач тормый инде. Эштән киткәч әле бер утырып, ничектер теге яхшы хатирәләрне барлап бер китап язармын дип торам. Бестселлер булыр. Теге эштәге кызык хәлләрне, теге министерствода кызык булган вакыйгаларны, хәлләрне. Бит инде күпме тормыш үткән, күпме вакыйгалар булган, күпме кеше белән аралашкан, күпме кеше инде бүгенге көндә китеп тә барган, инде тормышта юк. Инде Аллаһ Тәгалә аларга әйтәм бит, дуа булып барсын. Шушы бүгенге тапшыру. Әлбәттә шулай. Менә Искәндәр, ул сезнең улыгыз бит инде, бит. Менә бүгенге көндә ул медицина юлыннан киттеме, яисә ул икенче юлны сайладымы? Юк, шул ул медицина юлында 10нчы класска хәтле гел медицинага барам дип йөрде дә, бер ара 10нчы классның уртасындамысың, ул миңа әйтте. Әнием, минем Казан дәүләт университеты инде, хәзерге көндә федераль университет. Шуның менә международных отношений дип әйтәм инде. Шунда барасым килә дип, анда 2007 ел. Анда бер урынга 25 кеше, 25 кенә бюджет урыны бар. Ул шуның хәтле 3 этапта экзаменнар биреп яңа баштан. Ул ел әле теге егының 1нче ел чыгарылышы иде. Минем Искәндәр әйбәт укый торган, зыялы, акыллы бала. Мин бер вакытта да үзем
аның белән дәрес әзерләгәнем булмады. Мин кайсы вакытта теге мәктәпкә дә бармый торыйм. Инде 2 ел мәктәпкә бармач, ул миңа әйтә торган, әним бар инде мәктәпкә, җыелыш бит инде мәктәптә. Мин әйтә торыйм, мине андый-бундый, миңа авыр сүз әйтсәләр барып та тормыйм. Хәзер үк әйт миңа, нәрсә буласын, нәрсә дип сөйлиләр дип инде. Андан соң аларның класслары да бик яхшы булды. Менә әле бүгенге көндә барысы да инде үзләре әти булган. Аларның уже икешәр балалар бар. Алар барысы да килеп, миндә башта беренче балаларын таптылар, хәзер икенче балаларын таптылар. Хәзер инде алар гаилә шулай дус булып, Айрат менә Хусаинов. Алар берсе белән берсе күрешеп, шулай итеп кунакларга йөрешеп, туган көннәр уздырышып, аралашып шулай итеп яшиләр. Искәндәр бит ул артык туры сүзле. Начар дип әйтмим, ул бик ышанычлы. Ул сүзендә тора торган. Ул чын ират. Ул бүтән эшен эшли торган. Ул гаиләсен алып бара торган. 2 кызын бик тә ярата торган. Аларга тынычлап, алар белән уйнап, алар белән аралашып, аларны әллә кайларга алып барып, аларга сөйләп бүтән нәрсәне. Менә Искәндәр минем әти тәрбиясендә үскәнгәме? Искәндәр бик яхшы ди. Бик яхшы ди. Алар балалары аны үлеп ярата инде. Мәрьям дә, Җәмиләсе дә. Бүгенге көндә бит инде минем киленем бар, килен дип әйтмим. Әле Аллаһка шөкер Җәмилә. Куанып утырам көндә. Барсаң шәйне куеп эшертә торган. Бик ачык күңелле. Үзе шикелле табиб. Ул әле ул педиатр. Специальности буенча инде, ни буенча бүгенге көндә инде үзист булып эшли, балаларның үзисты, һәм дә инде менә гастроэнтерология буенча укыды. Әле укыйм дип тора, әнием дип тора, әни дә дими, әнием ди. Шуңа күрә мин аны инде килен дип әйтә алмыйм. Ул минем кызым. Кызым шикелле итеп күрәм. Кызым шикелле итеп бүтән нәрсәне аралашабыз, уртага шулай салып сөйләшәбез бүтән әйберне. Ул яктан Аллаһ Тәгаләгә шөкер дим. Менә сезне тыңлап торам да, шулай да менә тәрбия, менә әби бабай тәрбиясе, ул сезнең аша Искәндәргә дә күчкән, шундый җаваплы. Бүгенге көндә менә статистиканы күз салсаң, ничектер кайындыр ишеттемме, укыдыммы, 60% аерылулар дигән сан. Шулайдыр. Бик зур сан. Бу нәрсәдән килә һәм төп сәбәп менә замана шаукымы, гаджетлар шаукымы һәм яшьләрнең гаиләгә карата җавапсыз каравы. Иратларда җавапсызлык көчле. Ансы да бар, әмма ләкин менә иң башында үзеңнең тормыш иптәше була торган кешегә икенче төрле карарга кирәк. Тормыш алып бара аламы? Ул сиңа кирәк вакытында җилкә куя аламы? Теге матурлык та үтә, ул билек тә китә. Менә синең янында булган кешең сиңа караганда да тәртиплерәк, сиңа караганда да ышанычлырак булырга тиеш. Менә ул вакытта гаиләләр нык була. Аннан соң элек-электән бит инде теге мине дә бик кат димләп карадылар. Мин аның даже исемнәрен, фамилияларын да әйтә алмыйм, кемгә димләгәндәр. Мин бит фырпыр килеп торып чаптым ул вакытта. Менә хәзерге акылым булса, бәлки мин әти каршы ул вакытта бармаганда булыр идем. Әмма дә ләкин теге ничек дип әйтим соң инде. Элек-электән димләп өйләндергәннәр бит инде. Чөнки әти-әни инде гомер иткән, әти-әнинең акылы бар, зиреклеге бар. Инде теге әйбәтләп карый бит инде. Теге тормышка төпләп, нигезләп карый. Тормыш итә алалармы, итә алмыйлармы, ни хәлдә булар. Хәзерге теге яшьләр карап торам, менә бик дөрес түгел инде. Тормыш бит инде теге гөл үбеп кочаклашып кына нитүдән тормый. Кемдер дә булса әйбәтләп юл куя белергә тиеш. Әлбәттә. Менә бу сүзләр сезнең тамашачылар арасында бәлкем кемгәдер сабак булып барып ишетелер. Инде менә тапшырып Закирның ахырына якынлаша, нәрсә әйтер идегез тамашачыларыбызга? Бүтән тамашачыларга да менә бу көннәрдә, бу елларда, соңгы 2 елда бит инде коронавирус шире дип әйтәм инде. Күпме халык китеп барды. Бүтән кешегә дә сәламәтлек теләр идем. Чөнки сәламәт булган кешенең нигезе нык була, ул сәламәт кешенең мөмкинлекләре дә күп була, ул хыяллары да була, ул кешенең тормышка карашы да икенче төрле була. Аллаһ Тәгалә сәламәтлектән аермасын. Бер кемне дә интегеп яшәмәсеннәр. Тормышыбыз мул, барлык әйбердә бар, ризык та бар ашарга. Хәзер инде теге бу коронавирус шире аркасында инде теге бик еш
аралашмыйбыз. Теге куркыныч та бит инде, теге табиб буларак та әйтә алам. Инде шушы явыз хәтер борчулар бетеп, шушы вируслар бетеп, яхшы яңадан теге тормышка кире кайтып, менә бу нәрсәләр тоже Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән бит инде, сынау итеп, тормышта мәхәббәт тә сынау итеп бирелә, байлык та, муллык та сынау итеп бирелә, дәрәҗәдә сынау итеп бирелә. Барыбыз да сәламәт булыйк, сау булыйк, барыбызның да якыннары исән сау булсын, барыбызның да балалары исән сау булсын. Улуг Аллаһ Тәгалә күтәрә алмаслык кайгы хәсрәт бирмәсен. Аллам сакласын. Амин, амин, амин теләкләрегезгә кабул булсын. Мин дә шушы теләкләргә кушылам. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен, тапшыруыбызны башыннан ахырына кадәр безнең белән карап утырганыгыз өчен зур рәхмәт. Тапшыруыбыздан үзегезгә нинди булса сабак гыйбрәт алгансыздыр дип уйлыйм. Сезгә рәхмәт, сезнең белән графигыгыз бик тыгыз. Зәмирә, тагын бер нәрсә әйтмәдем. Балалар тусын. Бу араларда бит әле бу елларда, соңгы елларда менә үлем китем күп. Балалар тууда гел әзәйде, гел начарайды. Бала туган йортта, анда яхшы энергетика, анда беркем дә кычкырышмый да, ырышмый да, анда икенче төрле тормыш. Шуңа күрә исән сау булыгыз, балаларыгыз сау сәламәт булыгыз, үзегез дә сау сәламәт булыгыз. Амин, амин, шулай булсын. Рәхмәт, Наилә ханым, теләкләрегез өчен. Үзегезгә рәхмәт, Зәмирә чакырган өчен. Инде җыена торгач 3 ел гомер үткән. Күптәннән очрашасыбыз киләдер, ниһаятта, ихлай кушка очраштык. Инде без сезнең белән тагын бер атнадан очрашырбыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Исәнлектә, саулыкта күрешик. Сау булыгыз.